Бор районының Әлши ауылында яңа балалар бақшасы түзілі. Президент программасы бойынша сафқа басушы бина 25 орынға есепленген. Сабыйлар үшін барлық оңайлықлары болған бақша білім күніне ашылыр деп планлаштырыла. Бүгінгі іш барышы турында хабаршыбыз материалында қарағыз. Марина Романова уллары белән яңа бакча тирәсен көн сайын диярдек урый. Күптән көтелгән бинаның фасадын күреп тә куанасың. Иске бакчада салкын булганлыктан балалар еш авырый иде дип искә ала ул. Ремонт капитальный нужен был. Потому что Капиталь ремонт кирәк иде. Җил иргәч балалар берничә кат ябынып, җылы киемнәр киеп йоклый иде. Озак еллар кискен торган мәсьәлә президент программасы ярдәмендә хәл ителә. Бүген төзелеш эшләре инде төгәлләнү этабында. Моның белән строительные технология оешмасы эшчеләре шөгыльләнә. Фундаменттан бергенбез. Фундаментны заливать тирәтендә җылтып, катмастан. Игровая площадка вот здесь, вот игровая комната какая большая вот. Зур уен мәйданчыгы бүлмә барлыкка килде. Мотор итеп бизелгән диварлар. Иске бакчада коридорлары тар, кысынрак иде. Гомумән бина заманча таләпләргә туры килмәде. Электр приборларын урнаштырасы, берникадәр тышкы моторлау эшләрен башкарасы һәм якты иркен бина әзер булачак. Эшчеләр күптән көтелгән балалар бакчасы белем бәйрәменә ачылыр дип ышандыра. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.